Сәлам, дусларым. Мин самолет белән Мисыр дигән илгә очып килдем. Хәзер мин Шарм-эль-Шейх дигән шәһәрдә. Монда эссе һәм коры климат безнекеннән аерылып тора. Хәтта кыш көне дә җылы биредә. Кар да яумый. О, монда бар да шундый кызык, үзенчәлекле. Бу бассейннарның һәрберсендә йөзеп карарга кирәк. Мин бит хәзер йөзә беләм. Ә күктә бер болыт әсәре дә юк. Әнә еракта таулар күренә. Яңа дуслар табып кайтыйм әле үземә. Исәнмесез? Hello. Хай. Инглиз телендә сәлам бирүдән башка сөйләшә белмим шул әле. Bonjour, je m'appelle Winnie-Pooh. Француз теле бигрәк матур инде. Je m'appelle Рамай. Исемемне генә французча әйтә беләм мин. Merhaba. Nasılsınız? Adınız ne? Adım Ayşe. Бу үрдәк терекчә сөйләшә бит. Бу туташ татарча белмим икән? Guten Tag. Аңламыйм шул. Ciao. Берегез дә татарча белмимени соң сезнең? Эх, булмады әле бу. Берсе белән дә рәхәтләнеп сөйләшә дә алмадым. Менә тел белү кая кирәк икән. Телләр белгән, илләр гизгән дип белеп әйткәннәр икән әби-бабайлар. Гафу итегез, Абау, бу Кинг-Конг яныннан тизрәк китим әле. Бигрәк ямсыз кычкыра. Бик кызык, гарәпләр нәрсәләр пешереп ашыйлар икән? Карап килим әле. السلام عليكم. Ва галейкум әссәлам. Бигрәк ачык, кунакчыл халык икән бу гарәпләр. Безнең татар халкы кебек. Барда бик тәмле күренә. Дусларым, сездән лайклар көтеп калам. Алайса, уярга онытасыз. Сау булыгыз.